Әкият геройлары белән бергә балалар могҗизалар дөньясына чумдылар. Бу могҗизаны әтиләре махсус хәрби операциядә булган сабыйларга үзәк китапханә хезмәткәрләре һәм район җитәкчелеге бүләк итте. Дорогие дети, я желаю вам, чтобы вы росли здоровые, крепкие, слушались мам, пап, воспитателей в детском саду, чтобы все у вас было хорошо. И, конечно же, мирного неба над головой. Әкият геройлары кызыклы тамаша күрсәтте, биюләр, күңелле бәйгеләр оештырып, һәр кайсы балаларның күңелен күтәрергә тырышты. Бәйрәмгә чакырылган сабыйның күңелендә шатлык, йөзендә бәхетле елмаю. Әкияти тамаша балаларга гына түгел, әниләр күңеленә дә хуш килде. Соңыннан барысы бергә чыршы тирәли күмәкләшеп җырладылар. Һәркем Кыш бабайдан татлы бүләкләр алды. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.